Тапшырыбызның чираттагы кытлау сәламе зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Наҗия Айсә кызы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Равил, кызы Мәрьям, кияве Наил, улы Рамил, килене Галия, оныклары Усман, Үмәр, Али, Сулейман һәм Ислам котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук кода-кодагыйлары да бик теләп кушылалар. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Менә инде 41 ел бергә гомер кичерәбез. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көндәшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне иритеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең, ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндәшең күңелдән телим сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант тойларым җитә. Әби белән бабай булдык, оныкларыбыз бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без үзебездә әти-әниләр булсак та, сез әти белән һаман безнең хакта көенеп, без дип акталасыз. Безнең балаларны, оныкларыгызны да үстерешергә ярдәм итәсез. Шөкер Алла, 14 ел инде бер өйдә киленең белән дә яшәп, аңа кайнана түгел, әшин әни була алдың. Бер авыздан алда да яшәргә язсын. Сезнең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әти белән без балаларыгызның, оныкларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә, шулай матур каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Хөрмәтле Наҗия Айсеевна, матур юбилей бәйрәмегез котлы булсын. Алда да бала оныкларыгыз янәшәсендә хөрмәт-мәрхәмәт сизеп, пар канатлы булып гомер итегез. Күзләре җитә, диеп моңсуланыма. Өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр җылы назларда.
nazlarda Sinnen yaşasam da